Электр шилтерлерінде хизмет куючы Александр Шагаров турында 40 йыллык эш стажы булган энергетик белән профессияга килү тарихы, хизмет үзенчәлекләре турында сөйләштек. Александр Шагаровның буа электр шилтерлерінде хизмет юлы автомобиль йөртүчесе вазифасыннан башлана. Армия сафларында хизмет итеп кайтып, тормыш кырып җибәргәннән соң 1982 елның апрелендә килә ул оешмага. Работал 4 года. 4 года. И 4 ел йөртүче булып эшләгәннән соң оператив урынга чыгу бригадасында электр монтёры вазифасына күчтем. Параллель рәвештә Рязань совхоз техникумының авыл хуҗалыгын электрлаштыру бүлегендә белем алдым. Аны 1991 елны тәмамладым. Шул ук елны буа электр шилтерләрендә оста булып эшли башлый Александр. 5 елдан соң буа электр шилтерләре директоры Илгизәр Мөлеков аны электр шилтерләренең буа районы баш инженеры итеп билгели. Менә инде 26 ел Александр Шагаров әлеге вазифаны били. 2 елдан артык аның эш көне билгеләнгән тыгыз график буенча үтә. рабочий начинает 7 часов, как обычно. Полседьмого мы уже здесь. Иртәнге 7 яртыда без инде эш урыннарыбызда. Иң беренче әйдәп баручы инженер һәм оператив төркем инженеры белән аралашам. Аннан соң планерка. Узган көнгә нәтиҗәләр, бүгенгесенә яңа бурычлар куела. Соңыннан һәрберебез үз вазифасына керешә. Буа электр шилтерләрендә 75 кеше хезмәт куя. Инженерлар, монтёрлар, контролерлар барысы да Александр Васильевичны җаваплы, таләпчән булуын билгеләп үтәләр. Какие вопросы есть к Александру Васильевичу? Подходим. Нинди генә сорау туса да Александр Васильевич белән киңәшләшәбез. Бер кайчан да кире какмый, төпле киңәшләр бирә. Очень много дел сделал для нашего района, для Буинского района. Районыбыз өчен бик күп эшләр эшләде. Мәсәлән, Татэнергога күчкәндә трак пунктларны реконструкцияләүдә башкарылган эшләрдә аның роле зур булды. Ул әле коллектив белән төрле ярышларда да катнашырга өлгерә. Әнә шундый җылы сүзләр ишетелә Александр Шагаров адресына. 40 ел энергетика өлкәсендә хезмәт куйган. Инде лаеклы ялга китәр көне җиткәндә, язмышының шул дәвердә узган һәр баскычы өчен рәхмәтле булуын әйтә ул. Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары.